галәмнәрне юктан бар кылып, безне шушы җир өстенә урнаштырган, безнең өчен бөтен җирдә, күктә булган һәр нәрсәне хезмәткә тапшырган Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне Аллаһыга тақва булырга чакырам. Аллаһыга тақва булу өстебездә булган фарыз ваҗипләрне үтәүдер һәм Аллаһы Тәгалә харам кылган нәрсәләрдән тыелу тақвалык буладыр. Аллаһы Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: «Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих». Әй иман китергән ирләр, хатыннар, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Һәм мөселман, шын мөселман булмаган хәлдә Аллаһы хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Без сезнең белән яшибез дөнья тормышында. Дөнья гарәп теленнән дәнә, якынаю, якын дигәнне аңлата. Хәтта кайбер тәфсирләрдә хаяту дөнья дигән сүзне, дөнья тормышы дигән сүзне рус телендә жизнь ближайшая дип әйтәләр. Ни өчен дөнья шушы сүздән алынган? Чөнки ул безгә якын. Без яшибез дөньяда. Без аны күрәбез. Без аны татыйбыз, капшап карыйбыз. Һәм ул безнең күңелебезгә дә якын булып тора. Чөнки ул нәрсә якын безгә, дөнья. Ахирет тормышы, шын тормыш, хакыйкый тормыш, вакытлыча түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Шул буйлап барганда агач, шул агачның күләгәсе, менә юлчы шушы күләгәдә бераз гына утырып, хәл алды да алга таба китте." Менә бу күләгә, бу дөнья. Һәм безнең сәфәребез ерак, ул мәңгелек. Аллаһы Тәгалә хузуры мәңгелек, җәннәт мәңге, җәһәннәм мәңге. Ләкин Аллаһның хикмәте, Аллаһ аларны бездән яшерде. Ахирет бездән яшерилде, ләкин Аллаһ безне дөньяга чакырамы? Әллә йөзләрчә аятләрдә ахиреткә чакырамы? Аллаһ безне ахирет нигъмәтләренә чакыра. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә итә: бер кешенең дә күзе күрмәгән, бер кешенең дә колагы ишетмәгән, берегезнең дә акылына, хыялына сыйып карамаган, сыймый торган нигъмәтләр, сый-хөрмәтләр мин сезләргә әзерләп куйдым ди. Җәннәтне утырып ничек кенә хыялыңа кертеп карама, как бы не представляй рай, синең хыялың җитмәячәк, синең фантазияң җитми җәннәткә дә һәм җәһәннәмгә дә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әзерләгән, ләкин шайтан һәр вакыт безгә дөньяны мәңгелек итеп күрсәтергә тырыша. Ахирет ул ерак әле дип безгә һәр вакыт вәсвәсә кыла. Шуңа күрә үзебезнең татар абзыйлары бәлки ашаганда бисмиллаларын да әйтәләрдер. Бәлки ашаганнан соң амин да тоталардыр. Башларына авырлык төшкәч Аллаһыдан дуга кылып ялваралардыр. Ләкин кайбер абзыйларның чәчләре, сакаллары агарган, йөзләре җыерчыклар белән
тулган. Әмма нәрсә диләр? Ахирет турында сөйли башлагач, җәннәт, җәһәннәм дигәч, эй хәзрәт, кем аны барып күргән инде? Яки кем аннан кайткансың әле дигән көфер сораулары бирә башлыйлар. Чөнки Аллаһка ышанып, кыямәткә, ахиреткә, җәннәткә, җәһәннәмгә ышанмасаң, Алла сакласын, син көферлектә үләсең, бу хәлдә үлсәң. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә миңа ышангансыз икән, минем пәйгамбәремә дә ышанасыз, фәрештәләремә дә ышанасыз, тәкъдиргә дә ышанасыз, кыямәткә дә, җәннәткә дә, җәһәннәмгә дә ышанасыз дип Аллаһ безне кисәтеп куйды. Шуңа күрә шайтанның коралы ул безгә ахиретне ерак итеп күрсәтергә тырыша һәм кызганыч ул үзенең морадына ирешә. Хәтта җәмәгать үзебезнең мөселман, намазга баскан мөселман кардәшләребезгә вагаз, насихат сөйләгәндә дә дөньяның йөрәктә бик тирән кирип утырганы күренеп тора. Кай вакыт кайсыдыр кардәшебез гынахка керә, гынахтан арына алмый, тырыша, юк, сабырлыгы җитми, иманы зәгыйф. Шуннан соң аны утыртып вагазлый башлыйсың. Брат, кардәш, бу эш өчен беләсеңме, Аллаһ нинди җәһәннәмдә газаплар була дип әйткән. Менә бит шундый аят бар дип әйтәсең. Беләсеңме, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям шушы хадис әйтте бит. Менә мондый газап була дисең. Ул әйе ди. Һәм син аңлыйсың, бу аятлар кай вакыт хадислар аның күңеленә үтми. Чөнки ул кайдыр тегендә кебек шайтан вәсвәсә кыла. Шул вакытта туктале. Ул аятлар бит дөньяны югалту белән дә яныйлар кай вакыт. Пәйгамбәребез бит ахиретне генә түгел, бу гынахны эшләсәң дөньяң да җимерелә дигән сүзне искә төшерәсең дә дөнья белән куркыта башлыйсың. Беләсеңме, кардәш, син бу гынахны кылсаң, Аллаһ синең ризыгыңны кисәчәк. Аллаһ синең сәүдәңнең, малыңның бәрәкәтен алачак. Шул вакытта аның йөзләре үзгәрә. Ахиретне югалтам дип курыкмыйбыз. Ә дөнья югалтудан куркабыз. Һәм менә бу безнең мөхтәрәм җәмәгать халәтебез. Ләкин Раббыбыз Аллаһ безгә нәрсә ди? Бу дөнья үтә ди. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ ди. İmansızlarının кайберләренә ди, biz нигъмәтләр бирербез ди. Кемгәдер Аллаһ байлык бирә, ул имансыз, аның Аллаһка шөкер иткәне юк, ләкин ул яхшы йортта яшый. Аллаһ аңа шибәр хатын биргән, кай вакыт сау-сәламәт балалар бирә, яхшы атта йөри. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Шушыларны күреп ди, күзеңне сузма ди аларга ди. Кызыкма ди. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Захратал хаятад дөнья" ди. Бу битти дөнья тормышының бер ялтыравыгы ди. Ялтыравык ди, блеск ди. Менә кайбер кешеләр турында әйтәләр авылда: ул ди бөтен ялтыравыкка кызыгып йөри инде ди. Бигрәк тә бала чага инде. Бер нәрсә ялтырый, бәләкәй кызлар шулай ялтыравыкка кызыга диләр. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сез ди сакланып караган ул имансызларның байлыклары ди. Ул бит дөньяның бер ялтыравыгы ди. Блеск. Ялтыравык кына бит ул ди. Һәм ни өчен бирәм мин аларга шуны ди? Сез бит аны белмисез ди." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Менә бу дөньяның ялтыравыгын аларга бирәм, линәфтинәһум фих" ди. Аларны шушы дөнья ялтыравыгына алдандырып, шушы дөньяга табындырып, имансыз яшәтер өчен, ахиреттә газапка тартыр өчен мин бит аларны нәрсә ди Аллаһ? Шушы дөньяга батырам мин аларны ди. Чыкмаслык булсыннар ди. Шуңа күрә кеше имансыз ул үзе дә аңламый. Аңа килгән мал, ул аны дәрәҗәле итми, ул аны хурлыкка төшерә, ул аны газапка тарта.
Ва ризқу раббика хайрун ва абқа дейді. Ләкин Аллах бізге нәрсе дейді, білігіз дейді. Раббығыз сізге әзірлеген ризық дейді. Анда жәннет бақшаларында. Жәннет йортлары, жәннетнің ләззәтлері нәрсе дейді, хайрун дейді. Ол көп мәртебе хайырлырак. Ва абқа һәм ул мәңгелек дейді. Аллах Тағала нәрсе дейді, я приготовил вам самые лучшие блага дейді. И вечный дейді. Бұл Таха сүресі 131 аяттар. Шуңа күрә Аллах Субханаху ва Тағала шақыра бізні дүния малына, дүния ялтырауығына қызығырға түгел. Аллах Тағала шақыра бізні мәңгілік жәннет ниғметлеріне, жәннет байлықларына. Ва мал хаяту дуния илля лаибун ва лаху. Бұл дүния тұрмышы дейді. Ол бір ойын күлкі генә бит. Это же игра, ипотека дейді. Мұның бір қимметі жоқ бұл тұрмышның. Ол бір ойын күлкі генә дейді. Валаддарул ахира. Ләкин ахирет йорты дейді. Ахирет йорты, сізге әзірленген ахирет йорты дейді. Хайрун лиллазина яттақун дейді. Тақва болған, Аллахның әмірлерін үтәгән, харамнарынан тыйылған иман ияләре өчен ди, ахирет йорты хайырлырак ди. Афала тағқилун ди. Неужели вы не разумеете ди? Неужели башларыгыз эшләмисең ди? Аллах мен сезгә бит акыл бердем ди. Акылларыгызны эшләтегез ди. Анда бит сезгә хайырлырак һәм мәңге булган ниғмәтләр көтә ди. Һәм сөйкле пәйгамбәребез дә саллаллаху алейхи ва саллям валлахи диде. Валлахи дип Аллах белән ант итеп әйтте. Әгәр дә без яшәгән шушы дөньяны чагыштырсак ахирет белән ди, батырыгыз бармагыгызны диңгез суына ди. Батырыгыз ди. Окуните палец в море ди. Һәм нәрсә ди? Һәм карагыз, бармагыгызны алганда диңгездән күпме су ияреп чыгар ди. Бармак юышлана бит инде ул. Һәм диңгездән күпмедер аның суы ияреп чыга. Менә бу сезнең бармагыгызга ияргән су ди. Менә шушы дөнья инде ул ди. Ә диңгез ул ахирет. Аны күз аллап та, аны хыялыңа да сыйдырып, башыңа да сыйдырып битереп булмый җәмәгать. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям да менә бармагыгызны диңгезгә батырып карагыз диде. Менә шул су бу сахих Муслимда килә. Һәм кызганыч җәмәгать, безнең хәсрәтебез нәрсәдә? Без алданабыз. Без алданабыз, без саташабыз. Без шушы бармакка ияреп чыккан суны күреп нишлибез? Истерәбез. Без акылыбызны югалтабыз. Шушы дөньяга һәм Аллаһы Тәгалә әзерләгән диңгез, океаннардан үзебезне мәхрүм итәбез. Бер галим шундый кызык мисал китергән дөнья белән ахиреткә. Әгәр бу дөньяда дигән бер кешегә тәкъдим итсәң, если ему предложишь ты, сделаешь предложение ди. Яки вакытлыча 1 сәгатькәме, 2 сәгатькәме алтын тотып торырга ди. Менә тотып кара, но 2 сәгатьтән кире алам. Яки инде менә сиңа туфрак, җир бирәм ди, ләкин ул сиңа кала ди. Ул сиңа кала. Әйе, туфрак алтын түгел инде. Ләкин акыл иясе ди, ул аңлый ди. Бу бит алтынны миннән 2 сәгатьтән иртәгә кире алачаклар ди. Һәм минем булмаячак ди. Ә туфрак миңа кала ди. Туфракта бит нидер эшләргә була. Анда үстерергә була, чәчәргә башкасын була. Шуңа күрә акыл иясе нишли ди. Ул ди алтынга кызыкса да, тукта, бу алтынны миннән бар алачаклар. Бары миңа калмый ул дип, акыл туфрак иясен алырга тиеш ди. Ләкин без нишлибез ди? Без ди дөньяның вакытлыча туфрагына алданып ди, ахиретнең мәңгелек алтыннарыннан баш тартабыз ди.
Дөнья ул туфрак. Дөнья ул туфрак, һәм ул вакытлыча гына. Туфрак өчен сугышабыз бүген. Ахирет, аның алтыннары мәңгелек. Ләкин без шуннан баш тартабыз ди. Һәм җәмәгать, дөнья ул шундый нәрсә, нинди генә нигъмәтләрдә йөзмә, bir көнне ул нигъмәт китәчәк. Аллаһ Тәгалә сиңа шибәрлек биргәнме? Әнә кызга матурлык биргән. Берничә елдан ул әби булачак. Һәм аның ул матур зифа сыннары бөкрәячәк. Аның күпме ирләрне саташтырып йөргән матур йөзләре җыерчыкка күмеләчәк. Ул яшьлек шибәрлеге китәчәк. Бүген сиңа Аллаһ көч биргәнме? Дәрт биргәнме? Бел, иртәгә картлык киләчәк гомерең булса, һәм ул дәртең көчең китәчәк. Бүген Аллаһ сиңа байлык биргәнме? Бүген ул бирә, иртәгә аны тартып тала, һәм ул бетәчәк. Бүген Аллаһ сиңа туганнар биргәнме? Ул туганнар белән иртәгә берсе көнгә барыбер аерылышачаксың. Берсе дә калмый. Хатының да синең белән кабрыңа барып ятмаячак. Шуңа күрә дөнья ничек кенә булмасын. Аллаһ нәрсә ди? Ма индакум янфат. Все, что у вас есть, ул китәчәк. Ма индакум янфат. Все, что у вас есть, иссякнет. Нәрсә генә булмасын, акчаң, малың, дәрәҗәң, социальный урының тоткан, карьераң, авторитетың, гыйлемең, картаясың, онытып бетерәсең ул гыйлемне. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Все, что у вас, иссякнет. Ма индакум янфат. Ва ма индаллах, а то, что у Аллаха, бак, останется, вечно. Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тәгалә безне Коръәндә бик күп аятларда кисәтә. Дөнья ничек кенә матур булмасын. Җәмәгать, безнең дөньябыз бүген бабайларыбызның дөньясыннан матуррак. Безнең дөньябыз бүген сахабалар күргән, табигыйннар яшәгән, зур-зур галимнәр яшәгән дөньядан матуррак бүген. Безнең әбиләр нинди дөньяны күрде инде алар? Шуңа күрә безне ныграк алды бүген дөньябыз. Һәм дөнья тормышының, җәмәгать, нинди генә рәхәте булмасын без беләбез. Ул рәхәткә ирешәсең михнәт аша. Һәр нигъмәтнең артында аның ниндидер михнәте тора. Һәр яхшылыкның артында ниндидер кимчелеге тора. Бер яктан тәмле итеп ашыйсыбыз килә, ләкин тәмле итеп ашарга теләгән, тәмле итеп йоклыйсыбыз килә, затлы киемнәр киясыбыз килә, хәлле атларда йөрисебез килә, йомшак ятакларда йоклыйсыбыз килә, хәлле атларда чабып рәхәт итеп яшыйсы килә, ләкин рәхәт итеп яшәр өчен рәхәт итеп тирләргә дә кирәк. Миш башында ятып, яхшы атта йөрү ул бик авыр. Миш башында ятып, яхшы ризык ашау, затлы кием кию ул бик авыр. Шуңа күрә дөньяның нинди генә рәхәтен аласың килсә дә, нишлисең, аның михнәтен күрәсең. Кай вакыт кеше бер нәрсә эшләмичә ашарга килсә дә, ул урамга чыгып йөреп булса да керә, хочу аппетит разыграть ди. Ни өчен? Чөнки михнәт авырлык күрсәтмәсә тәненә, ризыгының да тәме булмый. Шуңа Риза Фахриддин әйткән бит, кич белән ятып йоклаган түшәгең, мендәрең йомшак булса, булуын теләсәң, көне буе хезмәт итәргә кирәк дигән. Хезмәт итеп арып ятсаң, анда мендәрсез дә йоклап китәсең. Бер кемне күрмисең. Шуңа күрә бу дөнья, җәмәгать. Дөнья бу. Һәм нинди генә нигъмәтне алсаң да, аның кимчелекләре бар. Күбрәк ашасаң, эчә урта башлый. Кемдер майлы ашаса, бавыры килеп чыга. Хатын-кыз үлчәүгә басып, ой, кичә шоколад ашаган идем дип кайгыра. Шуңа күрә бу дөньяда нинди генә нигъмәт булмасын, аның барыбер икенче яктан кимчелеге килә. Хәтта Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Ад-дөнья матаа. Дөнья ул вакытлыча кулланыр өчен бирелгән бер нигъмәт ди. Һәм шушы дөньядагы вакытлыча, временно бирелә торган иң яхшы нигъмәтләрнең берсе хатын-кыз ди. Әлхәмдүлилләh, Пәйгамбәребезнең сөннәте гаиләле булу, гаилә кору, хатыныңны яратып, хатының сине яратып яшәү, ул динебездә зур байрак, без аны сакларга тиешбез, без аның өчен көрәшергә тиешбез. Ләкин кемнеңдер шибәр кызын әтисеннән барып алып кайттың икән, ул шибәр кызның рәхәтен генә түгел,
аның михнәтендә күрергә кирәк. Моңа кадәр әтисе ашатты, шыртты, киендерде. Хәзер син ашатасың, син шыртасың, син киендерәсең. Исламда иратның хакы юк, бар хатынына чык акча эшлә, акча җитми дип әйтергә. Алдыңмы? Әйдә, арбаңны тактыңмы? Тарт әйдә, арбаңны. Авыр булса да тартасың, хәлең бетсә дә тартасың. Һәм әлхәмдүлилләх, гаиләне тоту, гаиләгә хезмәт итү, ул зур садака һәм гыйбадәт була. Һәм бүген күп кенә егетләребезнең хатыннарының рәхәтен аласылары килә, ул хатынга артык хезмәт куясылары. Ул хатын белән мәшәкать күрәселәре бик килми бит җәмәгать. Шуңа күрә сыерны сөте булсын дисәң, аны бит ашатырга кирәк. Аны яхшы итеп ашатырга кирәк. Бер тапкыр савыр өчен берничә тапкыр ашатырга кирәк. Шуңа күрә хатынның да рәхәтен күрәсең килсә, ул хатыныңа хезмәт итәсең. Елмайганда шатланасың, кәефсез каршы алганда сабыр итәсең. Бер нәрсә дә эшләп булмый. Һәм шулай ук кызларның да кай вакыт ир мәшәкате 20 яшы, 25 тула, кияүгә чыкмый, су буенда басып тора, теге принцны көтеп. Бер нәрсә эшләтми торган, бер нәрсә кайгыга салмый торган. Әле аның психологлары өсти, ты достойно лучшего ди. Кырыгы тулган инде тегенең. Һаман мендәрен кочаклап йоклый. Ну, она достойно лучшего. Я тут не собираюсь за кого попало замуж выходить. Шуңа күрә җәмәгать күп хатын-кызларның да ирнең наз киен юасылары килмәй. Бала табасылары да килмәй. Хәтта кайбер мөслимәләрдә дә шундый нәрсә бар. Нигә рәхәт тормыш булганда интегеп яшәргә? Шуңа күрә ярар хатын-кызлар дигәч, сыер саву турында әйттем, ирләр дигәч, атны әйтик әйдә. Шуңа күрә ат эшләвен теләсәң, аны ашатырга кирәк. Салам атып кына булмый, аңа онында кушарга кирәк. Әле аны ашатып кына булмый атны, бераз гына сыйпарга да кирәк. Җылы сүзләр дә әйтергә кирәк. Шуңа күрә киләләр талак алдыннан. Сорыйм хатын-кызга нәрсә ашамыйсыңа дип. Сорыйм иргә, кайбер ирләр әйтә, хәзрәт ди. Я день и ночь работаю ди. Мы живем в прекрасном доме ди. У нас прекрасные машины и у меня, и у жены ди. У нас дети получают прекрасное образование, но хазрат ди. Я сколько лет работаю, тружусь ди. Я не помню, чтобы я утром проснулся, и мне жена проснулась раньше меня и приготовила яичницу или чай асабы чертті. Я не помню, ди, такого. Ди. Мен китәм, хатын йоклап кала. Ди. Алай булмый бит инде. Ат эшләсен дисәң, әйдә син дә эшлә инде. Ашат, сыйпа. Әле ул ат булдыра алмаса да сыйпарга кирәк аны. Син булдыра аласың дип, аннан булдыра башлый ул. Менә шуңа күрә җәмәгать, бу дөнья ул шулай. Аның һәр нигъмәте аны ирешү өчен михнәтен күрергә кирәк. Ләкин җәннәт нигъмәтләре белән ничек? Белегез. Җәннәттә дөньяда михнәт күргән өчен җәннәттә рәхәт кенә күрәсең. Җәннәттә тәмле итеп ашар өчен көне буе эшләргә кирәкми. Анда сиңа булай гына китерәләр. Җәннәттә күпме генә ашасаң да уфылдап, аннарысың никләр ашадым инде дип кырсагыңны тотып ятмыйсың, давленияларың күтәрелеп. Чөнки ул җәннәт. Җәннәттә күпме генә ашасаң да йомыш үтәү, бәдрәфкә бару, андый нәрсә юк. Җәннәттә төкерү дигән әйбер, ютәлләү дигән әйбер, төн чыгу дигән әйбер, алар берсе дә юк. Чөнки ул җәннәт. Чөнки ул җәннәт. Һәм Аллаһның рәхмәте, җәннәттә хатын-кызлар да күпме генә ашаса да үлчәүгә баскан, анда үлчәүләр булмый. Үлчәүгә үтәсең җәннәткә керер алдыннан. Минут сайын весага басып, фигура карау юк анда. Анда алар хур кызлары була, һәр вакыт иң матур, иң шибәр була. Һәм җәннәттә хатын иң алып кайтсаң, аңа сабыр итәсе, аны ашатасыны киендерәсе юк. Аллаһ Тәгалә үзе ашата, үзе киендерә, һәм синең бер нинди дә мәшәкатең, гаиләң белән, йортың белән. Монда йорт саласың, түбәсен карарга кирәк, кыймасын турайтырга кирәк, хатын-кызга тузан сөртергә кирәк, юырга кирәк. Җәннәттә йорт тузмый, тузанланмый, пычранмый бер нәрсә дә. Шуңа күрә җәннәттә нәрсә? Бары тик рәхәт кенә була. Раббым шул рәхәтләрне күрергә насыйп итсен. Ә җәһәннәмдә все наоборот. Җәһәннәмдә бөтен әйбер киресенчә.
Bir газап, газаптан соң тагын зур газап, ул газаптан соң тагын зур газап килә. Әгәр дә бу дөньяда сынау килсә, ул сынау кешене чыныктыра. Аны сабыр булырга өйрәтә. Җәһәннәмдә газап килсә, ул кешене чыныктыра алмый, чөнки җәһәннәм газабына сабыр итеп булмый. Анда чыныгуның файдасы юк. Әгәр дә без беләбез, бу дөньяда авырлык килсә, без беләбез, авырлыктан соң нәрсә килә? Җиңеллек килә. Хәл аласың. Шуңа күрә караңгы төн, төннән соң кояш чыга. Җәһәннәмдә авырлыктан соң авырлык килә. Ул авырлыктан соң тагын авырлык килә. Башта Аллаһы Тәгалә кешеләрне җәһәннәмдә ачлык белән сыный. Һәм ачлык менә безнең буында бәлки кемдер авыргандыр. Шуның белән генә ачлыкның сызлануын без белмибез. Ачлык авырта икән ул җәмәгать. Ул шул кадәр авырта икән, җәһәннәмдә кешеләр шул кадәр ач булачаклар. Алар газапланачаклар. Һәм алар газапланып, Раббым, бир безгә ашарга дип әйтәчәкләр. Бир безгә ашарга. Шунда Аллаһы Тәгалә аларга җәһәннәмнең шундый җимешләрен бирәчәк. Алар беләчәкләр, бу җимешне капканнан соң аның газабы тагын да артачак. Ләкин ачлык шул кадәр авырта, алар ул җимешләрне тутырачаклар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бик күп аятларда бу хакта әйтә. Һәм нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә әйтә: алар ди җәһәннәмдә ашаган ризык дария булыр ди. Илля мин дария ди. Дария ул колючка. Җәһәннәмнең шәнишкеле җимешләре. Һәм алар ачлыкка түзә алмыйча шушы шәнишкене күрә торып тутырачаклар. Һәм бу шәнишке аларны йыртып газапка, тагын да зур газапка тартачак. Ла юсмину. Бу җимеш ди, аны тазартмас ди. Ва ла югни мин җугди. Һәм ачлык авыртуын басмас бу ди. Ни өчен? Чөнки тагын да зур газап өстәләчәк. Коры, ут газабы. Алар әйтәчәкләр: Раббым, яңгыр бир дип. Я Раббым, түзә алмыйбыз, яңгыр яудыр. Чөнки алар хәтерлиләр. Дөньялыкта иссе кызу булгач, су сипкәч кеше суына рәхәт. Алар сорыячаклар яңгыр. Шуннан соң Аллаһ аларга яңгыр бирер ди. Утлы яңгыр, кислоталы яңгыр. Һәм асылда нәрсә? Бер газап, авырлык өстенә икенче авырлык килер. Җәннәттә бер нигъмәткә икенче нигъмәт килсә, җәһәннәмдә газап өстенә газап килер ди. Аллаһ Тәгалә безне үзе сакласын. Азиз кардәшләрем, сорагыз Аллаһтан күп мәртәбәләр җәннәт. Бүген мин бер сорадым инде дип әйтә күрмәгез. Кат-кат сорагыз. Шул кадәр Аллаһтан җәннәтне күп сорагыз. Ахыр чиктә җәннәт үзе дуга кыла башласын сезгә. Я Раббым, бу бит сорый да сорый мине, бир инде дип ул сорый башласын. Шул кадәр җәһәннәмнән сакла дип күп итеп сорагыз. Ахыр чиктә җәһәннәм әйтсен: Раббым, сакла мине, сакла аны миннән. Сакла аны миннән дип ул сорарга тотынсын. Сахих хадистә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кемдә кем 3 мәртәбә Я Раббым, миңа җәннәт бир, Я Раббым, миңа җәннәт бир дип 3 мәртәбә сораса ди, Аллаһ җәннәткә әмер бирер ди. Һәм ул дуга кыла башлар ди: Я Раббым, бир мине аңа дип әйтер ди. Кырт аны миңа дип әйтер ди. Җәннәт безнең өчен дуга кыла башлар ди. Әгәр дә бер кеше 3 мәртәбә ди: Раббым, сакла мине җәһәннәмнән дип кат-кат кабатласа, җәһәннәм әйтер ди: Аллаһумма аҗирһу минни дип әйтер ди. Я Аллаһ, аны миннән сакла дип әйтер ди. Шуңа күрә җәмәгать, җәннәт белән җәһәннәм безнең өчен дуга кылырлык булсын. Шул вакытта Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булыр. Раббым Аллаһ безгә үзенең җәннәтләрен, җәннәт бакчаларын, җәннәт нигъмәтләрен һәрбер безгә насыйп итсен. Ва ма қарраба илайха мин қаулин ва гамал диде Пәйгамбәрбез. Һәм җәннәткә якынайта торган гамәлләр бирсен. Җәннәткә илтә торган юлларны ачсын. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрберебезне, безне, әтиәниләребезне, вафат булган әби бабайларыбызны, балаларыбызны, киләсе нәселләребезне җәһәннәм газабыннан сакласын. Һәм җәһәннәмгә якынайта торган,
гамәлләрдән, сүзләрдән сакласын. Җәһәннәмгә илтә торган юллардан Раббым безне эмин кылсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.